Мында нәрсә яшеренгән? Дөрес, кар бөртеге. Әйдәле, кабатлыйк. Кар бөртеге. Ә бу нәрсә? Афәрин, біз. Біз. Ә бу нәрсә дип уйлыйсың? Дөрес, тау. Кабатлыйбыз. Тау. Мында нәрсә яшеренгән? Афәрин, тимер аяк. Тимер аяк. Ә бу нәрсә? Дөрес, чаңгы. Бергәләп кабатлыйбыз. Чаңгы. Ә мында нәрсә дип уйлыйсың? Дөрес, чана. Чана. Ә бу кем икән? Афәрин, Кыш бабай. Бергәләп кабатлыйбыз. Кыш бабай. Ә бу нәрсә? Дөрес, чыршы. Чыршы. Ә мында кем яшеренгән? Дөрес, кар кызы. Кар кызы. Ә бу нәрсә? Кар бабай. Кабатлыйбыз. Кар бабай.